Гади бер татар авылының гади бер гаиләсендә туып үскән Фәнилгә язмыш сабый чагыннан ук байтак сынаулар әзерли. 4 яшендә әтисез калган бала әнисе Румия апа һәм бабалары тәрбиясендә генә үсә. Шундый нишен, шундый кызлар кем? Мәтәм ул син кызларны булырга булган инде. Минем малайым белән бергә үстеләр. Утырып уйныйлар, кызлар кебек утырып уйныйлар. Идәнгә утырып, кагыздан самолетлар, пароходлар ясап утырып уйныйлар иде. Гомер буе фирмада савымчы булып эшләгән Румия апа 2 улына әни дә, әти дә була. Уллары Фәрит белән Фәнил бик яшьли аның кул арасына керә башлый. Идәге эшләр, терлек карау һәрчак 2 малай өстендә була. Без 2 брат кына инде идек. Вот бик якын иде үземә. Әни бер үзе ялгыз үстерде. Бергә шунда эшләп, бергә карап үстереп, нитеп инде. Фәнил кичә яшьтән үк спорт белән шөгыльләнә. Аеруча ул боксны үз итә. Ул кул көчен чыныктыру өчен кым тутырылган капчык бүген дә терлек амбарында әленеп тора. Бокс белән шөгыльләнә иде. Бик бергә спорт, гирләр, гиревой спортлар, гантельләр, штангалар, это спортивный шундай егет иде. Авылның спортивный ниләрендә мероприятиеләрне катнашалар иде. Любой эшкә чакырсаң да килеп итә иде, шундай тырыш булган батыр егет иде. Моннан берничә ел элек хуҗасыз калган эт баласын да йомшак күңелле Фәнил урамнан алып кайта. Аңа Бим дип исем куша. Киткәндә бергә утырып төшкән фотолары да тора әлдә. Төшергән. Бергә утырып төштеләр. Соңгы фотолары була инде. Бик ярата иде үзен. Урамда кем белән генә сөйләшсәң дә Фәнилнең игелеклелеге һәм ярдәмчел булуы хакында әйтәләр. Бөтен кешегә ярдәм итә иде. Бер качан юлда кеше калдырмады. Утыртып куйда иде. Берсеннән бер тиен акча алмады. Кирәкме дип төртеп кенә ибәрә иде. Бигрәк кемгә кирәкме? Кая кирәк шунда бара инде. Вакытыдан кайта. Вакытта эшләдем ул. Вакытыда эшләде. Бүген бер кеше әйтә анда бар. Бара машинасына. Капскан минут içinde бара алып кайта безне. Барыбызны да йөртте. Бүтән Күршеләрсендә бик яхшы дип, менә бергә туганнарга да тордык. бик яхшы булды. Бер сүзе булмады, ярдәмгә килә, без картлармы? Фәнилне узган елның 23 октябрендә Казаннан затып калдылар. Аны затырга әнисе, абыйсы һәм йөргән кызы Гөлназ да бара. Яламады ул. Ул анда менә видеода ул битmiş. Бер ул анда бер әйтер китте. Казаннан киткәндә. Әни бар да яхшы була. Тугаларым да төшкән. Бар да яхшы була. Шу битmiş шу булды. Киткәндә инде шу Алла теләсә күрешербез диде. Шулай язган. Шулай язган безнең икебезгә дә бер көндә китергә иде. Алла кушып, миңа калырга туры килде, шулай абый китте инде. Ләкин тәкъдир Фәнилгә туган нигезенә кире әйләнеп кайтырга язмаган. Ул китеп бер ай узуга башына снаряд кыйпылчыгы эләгүдән һәлак була. Иң беренче белдем инде мин. Шулай. Әни соңрак, тотып тордым инде үземнең эчемдә, нимдә бик авыр булды, конечно. Белгертмичә, әйтмичә шулай бик авыр булды. Хәбәр юк да юк. Минем бөтен туганнарыма каяндыр хәбәр ирешкән, мин аны белмим онсын. Алар монда киләләр дә китәләр, апанесте хал киләләр дә китәләр, апанесте хал. Анары ничек әтергә йөрим белмиләр, алар үзләре инде ничек атнаны белмим, ничек атна була инде. Нинә хәтле 5 декабрь хәтле. Алар инде ничек әтергә белмичә йөргәннәр, һәр көнне киләләр дә китәләр. Ана йөрәге сизә, улының үле хәбәре килер алдыннан Фәнил әнисенең төшенә керә. Өстәл артында утырганнар. Тәнзилә белән Аил дә шунда йөреп тора инде. Анарысын ни утырган, ул да утырган. Мәтәм улым ада кат инде. Шулай яшмәйтен мыгына катты минем белән үгә катты. Шул булды инде аның миңа шул хәбәре генә булды инде тишемдә. Фәнил укыган мәктәптә аның истәлегенә һәм бүген яу кырында хезмәт итүче якташларына багышлап патриотик кичә узды. Фәнилнең шәхси әйберләренә торган хәтер пишмагында эшләп куйганнар. Укытучылары исә хатирәләр белән уртаклашты. Бүгенге кебек хатırlayым. Кайсы парта артына кирип утырганын әнисе җитәкчелегендә килде ул. Менә мөлаем гына бер бала иде. Ничек укыдыр иде? Бик тырышып укыды Фәнил. Бик тырыш иде. Һәм бер холкы исемдә калган. Ул күп сөйләшмәс иде. Актив җәмәгать эшлеклесе җирле шагыйрә Гөлнар Әхмәтҗанованың да улы Илүс узган елның сентябрендә үзе теләп яу кырына китә. Аллага шөкер, сирәк кенә булса да хәбәрләшеп торабыз ди егетнең әнисе. Күңелләрдә борчу бар, курку хисе дә бар. Чөнки үлем астында йөри улларыбыз. Шулайда ышанычым зуррак. Тиздән сугышларның бетәчәгенә, тиздән солдатларның исән-сау имин кире әйләнеп кайтачакларына, дөньяларның яңа төсмер алып, яңа баштан матур гына бәхетле тормышлар башланачагына ышанычым зур. Бүген Гөлнар гына түгел, барлык аналар да көннәрен сугышлар бетеп, солдатларның исән-сау әйләнеп кайту өчен дуа кылудан башлый торганнардыр. Иртәнге теләк таңда укылган дуа кабул булмый калмас.